Безнең телерадиокомпания һәм Русфонд җәмгыяте авыру балаларга ярдәм итү буенча уртак проектны дәвам итә. 7 яшьлек Ваня Кусы да безнең ярдәмгә мохтаҗ. Әти-әнисе генетик авыруны дәвалауда булышуны сорап мөрәҗәгать иттеләр. Гаиләгә булышу өчен 5542 номерына дети сүзе белән СМС хәбәр җибәрергә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Животик болит у тебя? Ашказанындагы проблемаларга Ваня кичкенәдән ияләшкән инде. Генетик авыру тиешенчә тукланырга мөмкинлек бирми. Аңа өстәмә туклыклы мәддәләр бирәләр. Бала витаминнарны үзләштерү өчен тәүлегенә 16 сәгать система алырга мәҗбүр. Снимается воспаление. Бу ашказанындагы ялкынсынуны бетерә. Шулай ук туклану дәрәҗәсен күзәтеп торабыз. Ашказаны ашамлыкларны сеңдереп эшкәртсен өчен бу балага үсәргә гәүдә авырлыгын арттырырга булыша. Көтелмәгән шатлык бала авырлыгын бераз арттырган. Хәер, 17 килограмм 7 яшьлек малай өчен барыбер аз, 22 килограммнан да ким булмаска тиеш. Гәүдәсенең җиңел булуы матдәләр алмашының дөрес булмау нәтиҗәсе. Здесь у Вани вшит титановый диск. Бу урынга титан диск куелган, аңа энә кертелә. Шуның аша аңа инфузияны тоташтырам. Ваня балалар бакчасына мәктәпкә йөри алмый, имгәнү куркынычы бар. Шулай да быел ул әзерлек классына керде. Аңа бик ошый, иҗекләп укый башлады. Ваня бик кызыксынучан актив бала. Ул яшьтәшләре белән күбрәк уйнарга тели. Играть. Вставать, с мамой играть. Да. Гулять. Бегать, гулять. Даруларга махсус туклануга якындагы 2 елга гына да 4 миллион 724 мең сум акча кирәк. Әти-әнисенең бу кадәр акчасы юк. Эти лекарства не пойдешь просто так, там не купишь в аптеке, поэтому мы очень надеемся на помощь и поддержку. Балага ярдәм итәргә теләүчеләр 55-42 номерына дети сүзен язып, СМС хәбәр җибәрергә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Ләлә Зайнуллина, Инна Данилова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.